Хөрмәтле республика галимнәре, без ученой мысли, без таких научных подходов организовать жизнедеятельность в такой республике, как Татарстан, непросто. Бүгінгі шырашуға фән дайрасы жиылған еді. Фәрит Мөхәммәтшин өз чыгышында галимнәр фикерінің бик әһәмиятле булуын әйтте. 2014 елдан бирле Татарстан Фәннәр академиясын Мәгъсүм Салахов җитәкләде. Бүген ул үз эшчәнлеген вакытыннан алда төгәлләвен белдерде. Фәрит Мөхәммәтшин аңа башкарылган хезмәт өчен рәхмәтен җиткерә. Думаю, правильно будет, если мы Мәгъсүм Хлимовича поблагодарим за его 9-летнюю, как минимум, работу на посту президента Академии наук Республики Татарстан. Я ему сказал, знаешь, это примерно такой же парламент, как у нас в Госсовете. Фракции, разномнения, 2 ученых, 3 мнения и так далее. Аларны вот так фикергә китерүе җиңел әйбер түгел. Фән белән сәнәгать замана таләп иткән ихтыяҗлардан чыгып, бергә хезмәттәшлек иткәндә генә икътисадта зур уңышларга ирешергә мөмкин. Бу төп кануннарның берсе. Татарстанның Фәннәр академиясе 1991 елда оешкан. Хәзер аның составына 6 фәнни тикшерү институты һәм 2 фәнни үзәк керә. Академияның төп уңышлары дип республиканың нефть-химия тармагына кагылышлы математика, механик һәм астрофизикадагы фәнни уңышларны атарга мөмкин. Бүген яңа президентны яшен тавыш бирү усулы белән сайладылар. Моның өчен залга үтә күренмәле савыт куелган иде. Күпчелек Рифкат Минхановка тавыш биргән. Ул бүген яңа вазифада коллективка мөрәҗәгать итте. Алга бик зур планнар куелган. Нәтиҗәсе турында инде берәр елдан сөйләшербез. Тырышабыз бөтен әйткән сүзләрне тормышка ашырырга, чтобы это все словами не казалось. Но это может сделать только команда. Команда, начиная от Раисы Республики Татарстан и заканчивая нашими учеными, академиками, членкорами, будущими академиками. Рифкат Минхановка 68 яшь, ул техник фәннәр докторы, 190-нан артык фәнни хезмәт авторы. Төп юнәлеше махсуслаштырылган мәгълүмати системалар. Фәрит Мөхәммәтшин яңа җитәкчегә хәйр фатиха бирде. Рифкат Нургалиевич, человек он такой мыслящий, с новизной, организаторские способности большие, жизненный опыт немалый. Если взять вот так суммарно, все 3 брата Минихановы, каждый в своей ипостаси, прекрасно работают на авторитет республики, на добрые дела во имя нашего многонационального народа, да и в целом нашей республики. Рифкат Минхановны яңа вазифага керешү белән тәбрикләп уңышлар теләделәр һәм аның фәнгә яңача карашын билгеләп үттеләр. Илдар Сафиуллин, Рамзел Гарипов, Яңа гасыр каналы.